20 yıl davamında bütün istradını birleştirip bir özlüksüz uzdırıla girüşe dereceli festival. Totar Jıra dünya kulemsi bilgen, milyonlagan Totar halkına nur istevşe, ümit birüşe, көңілini жылытушы ruhi boylığımız. Totar Jıra her Tatarның yüreğinde. Totar Jıra her ilde. Totar Jıra Tatarstanda. Totar Jıra Kozanda. 20 yıl içinde festival tarihinde katnaşkan 450 jırşı қолға-қол тұтынышып бassa 835 метр келіп шыға. Бұл Millennium көпірінің ұзынлығы. Фестивальда қатнашқан 450 жыршы лауреат исеміне лайық болған. Оларға жеңу кетірген жырлар ұзынлығының ортақ суммасы 1800 минут, яғни 30 сағатны тәшкил ете. Бұл уақыт ішінде Qozon Shista юлын жаяу узып була. Totar Jıra festivali o'tkazilgan kunlar summasi 39 kunni tashkil etadi. 39 kun ishida festivalni 42.300 kishi tomosha qilgan. Bu son 2018-yilda Qozon Arena stadionida o'tkazilgan futbol bo'yicha dunyo chempionatining Braziliya Belgiya o'yini jiygan jonatarlar sonuna teng. Bu sonlar bizning tarix. Tarixni biz birga yozamiz. Totar Jıra 20 yil birga. Мен қайда? Нендей сихри мағжизалы дүния бұл? Бұл күй меңа таныш. Түшлер аша келген хыяллар қанатында шоу жырларға қосылып ұшасы келе. Алар көңілні биікке шексізлікке көтере. Шоу вақыт көңілге жылы ене. Рахат, бик рахат болып кете. Жыр буыннан буынға көшіп, бар кішілік дүниясын яшыты. Мен сеңа таба атлайын. Жыр, Totar Jıra.
Бар күңеллелек бүтін дүнияда, бар бір ем бүгін. Нәрседен бу? Мин білем. Татар жыры бүгін. Исәнмесез, яраткан тамашачыларыбыз. Хәерле кич, мөхтәрәм, хөрмәтле кунакларыбыз. Безгә бүген 20 яшь. Республикабызда зурлап, иң югары дәрәҗәдә уза торган халыкара статусына ия Татар җыры фестиваленең туган көне. Безнең туган көн. Шуннан да, дуслар, 20 ел дәвамында иң-иңнәрне сайлап барган әлеге купшы сәхнә бүген яңадан балкып тора. Һәм безнең, дуслар, бүген тарихи вакыйга. Искәндәр Хәйруллин Гөлназ Сафарова һәм Байбулат. Байбулат. Безнең белән онлайн режимда иҗат музеенда җырчыларның татар җыры белән бәйле хатирәләрен яңартып торучы, истәлекләрен барлаучы егетебез бар. Ул безнең белән элемтәдә Байбулат. Сәлам Гөлназ, сәлам Искәндәр, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Мин әзер һәм инде шушы иҗат музеенда барлык артистларны көтеп калам. Һәм инде әлбәттә барыбызга да уңышлар. Ул безне күрә, куллар булга балсак та була, дуслар. Димәк, бүген биредә сезнең каршыгызда 20 еллыкның иң яхшы җырчылары чыгыш ясаячак. Хуш киләсең 20-нче Татар җыры фестивале. Безнең белән бергә фестивальдә мәртәбәле кунаклар, алкышлар белән каршы алыгыз. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Һәм, дуслар, көчле алкышлар шулай ук. Барс медиа компаниялар төркеме директорлар советы әгъзасы Баһаутдинов Наил Җәүдәт улына. Барс медиа компаниялар төркеме директорлар советы рәисе Гәрәев Камил Мәүлет улына. Хәерле кич, исәнмесез, кадерле дуслар. Бүген һәммәгезне дә бүгенге җыр бәйрәме белән котлыйбыз. Менә 20 ел дәврендә шушы татар җыры бара, һәммәбез монда җыелып киләбез. Әлбәттә, шушы фестивальне оештырган 3 җегет, берсе командировкада, икесе менә монда. Алар менә башлап берделәр. Киләчәктә дә татар җыры гөрләп торыр, без шатланырбыз, күп яңа талантларны күребез, һәм үзебезгә дә күрешергә бер матур сәбәп булыр дип ышанабыз. Аларга бик зур рәхмәт. Рәхмәтнең төрле формалары бар, шуңа күрә Татарстан Республикасы президенты указы нигезендә музыка сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертүләре өчен, күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем бирелде. Барс медиа компаниялар төркеме директорлар советы әгъзасы Баһаутдинов Наил Җәүдәт улына. Шулай ук Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем бирелде. Барс медиа компаниялар төркеме директорлар советы рәисе Гәрәев Камил Мәүлет улына. Һәм әлбәттә, тагын бер әгъзаны шушы сәхнәгә чакырабыз. Барс медиа компаниялар төркеме директорлар советы рәисе Гәрәев Марат Мәүлет улына да исем тапшырыла.
Ол командировкада бүгін мында жоқ, аңа біз қол шабабыз. Һәм шулай Біздің ук күшлі алқышлар. Һәм шулай ук Татарстан Республикасы президенты буйрыгы нигезендә татар эстрада музыкасын үстерүгә зур өлеш кертү өчен Барс медиа компанияләр төркеме коллективларына Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелде. Достар, біздің күшлі алқышлар. Бу татар жыры тарихына кіріп қалырлық мезгіллер. Мында шығыр алдынан сөйлешеміз. Міне Камил бір 40 минутлық шығыш ясым дейм етем. Сенің шығышыңы тыңдарға келмеділер, артистларына көрге келділер. Шоңа қысқа ғана әйтәс сөздерін әйтәбіз де, міне мында тамашашы келгенге рахмет әйтәбіз де, біз де концертны қарарға әзір. Рахмет сізге. Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar. Hayırlı kеш, hürmetli Prezidentimiz Rustam Nurgaliyevich. Mine indi 20 yıl barımız birge o'tkazamiz festival. Festivalimiz her yılda sizning için yaratgan tomoshachilarimiz için, tatar jiri yaratgan o'zimizning xalqimiz için. Şuşu o'zimizda shunday mümkinlik bo'lganga, bunday festivallar o'tkazganga biz baxtli. Siz bo'lsangiz bizning festivalimiz yashar, tatar jiri yashar. Rahmat sizga. Бик зур рәхмәт. Яшәсен татар җыры Рөстәм Нургалиевич, бик зур рәхмәт фестивалебезгә килүегез өчен, сәхнәгә күтәрелүегез өчен. Кунакларыбызны алкышлар белән озатыйк, дуслар. Инде сәхнә алдында өметле күзләр белән безгә карап утыручы тамашачылар. Сәхнә артында тизрәк күзләрнең чыгышларына дулкынланып, әзерләнеп торучы җырчылар һәм әле онлайн трансляция аркылы телеэкраннардан безне миллионлаган кеше күзәтә бүген. Шулай итеп, Татар җыры фестиваленең юбилей концертын ачу вазифасын Татарстанның халык, Башкортстанның атказанган артисты Гүзәл Уразовага тапшырдык. Хәерле сәгатьтә. Үзенчәлекле архитектура корылмасы Казан гаилә үзәге, халык телендә чаша. Гашыйкларның күбесе гаилә тормышларын нәкъ биредә язылышып башлап җибәрә. Гаиләле популяр җырчы диюгә кайсы җырчы күз алдыгызга килә? Гүзәл Уразова. Бардадан Татарстанга килеп, эстрадада үз исемен булдырып, популярлыкка ирешкән җырчы әни. Гадәттә, алар фестивальдә җырчы ире Илдар Хакимов белән чыгыш ясыйлар. Гүзәл Уразова 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. İzledi, üstüne izledi, ümidin izledi, öz yarımını izledi canım. İzledim, tutma yıllar izledim, yaktı buldu hıyalım, sağınıplar izledim anım. İzledim, varlığını bildim min, gelirsin deyip gitti min, tavarımın deyip bildim min canım. Üzümde min bəxtli diyemem, deməsin ki gözlərim, deməsin ki gözlərim canım. Sözlərin, senin nazlı sözlərin, billədi yürekni, көңіл білән тартылап сиңа.
Sözlerin sizlerden de güçlürek Bik yağımlı gözlerin bir kiyerek şılısın mina Eslendim varlığını bildimin Gelir sevip gittimin Kabarımın deyip bildimin Canım üzümle min bəxtli diyemin Dinmezsin ki gözlerim Dinmezsin ki gözlerim Canım Şartlanan bir bəxtli günlerim Singine bəxtledim Yar yerli izledim seni Kızganmıyım sensiz ütken yıllarını Sen ağına getirdi Ol yıllarının yılları mine İzledim varlığını bildimin Gelir sevip gittimin Kabarımın deyip bildimin Canım üzümle min bəxtli diyemin Dinmezsin ki gözlerim Dinmezsin ki gözlerim Canım İzledim varlığını bildimin Gelir sevip gittimin Kabarımın deyip bildimin Canım üzümle min bəxtli diyemin Dinmezsin ki gözlerim Dinmezsin ki gözlerim Canım Hayırlı kеш, hürmetli tomoshachilarimiz. Шыннан да бүгін татар жырының 20 yıllık юбилейіне жиылыштық. Мен енді бірінші адымдарымды шушы сәхнеде башлаған едім. Һәм бүгін де бірінші болып шығыш ясарға мүмкіншілік берділер. Рәхмәт татар жырына, рәхмәт сезге қадірлі тамашашыларыбыз болғанығыз үшін. Бәйрәм білен баршағызны. Мен енді бүгін өзім генә келмедім. Қаршалығыз, менің жаным, сіздің яратқан жыршығыз. Илдар Хакимов та менің білен бүгін. Біргелеп жырлып, мәхәббәттә яшик. Фазым! Мәхәббәттә яшәгез. Мәхәббәт дигән бу сүзгә сыйган бар җиһан Без бит иркән бу дөньяга бәхеткә туган Әйтә торган сүзләрем бар тик сиңа гына Сабыр итеп бүлдермичә тик тыңла гына Йолдыз булып балкыйсың таңымда Нурлар булып кабындың җанымда Бары сиңа багышлыйм җырларым Сиңа алып барырлар юлларым Йолдыз булып балкыйсың таңымда Нурлар булып кабындың җанымда Бары сиңа багышлыйм җырларым Сиңа алып барырлар юлларым Әкият тылсымы бардыр бу мәхәббәттә Ярата белмәгән йөрәкләр ул мәрхәмәттә Яратып сөеп яшәргә язсын гомергә Җан яратам ярлар белән бергә гомергә Йолдыз булып балкыйсың таңымда Нурлар булып кабындың җанымда Бары сиңа багышлыйм җырларым Сиңа алып барырлар юлларым Йолдыз булып балкыйсың таңымда Нурлар булып кабындың җанымда Бары сиңа багышлыйм җырларым Сиңа алып барырлар юлларым Йолдыз булып балкыйсың таңымда Нурлар булып кабындың җанымда Бары сиңа багышлыйм җырларым Сиңа алып барырлар юлларым
Yıldız bulup balkıysın tağında, nurlar bulup kabındın canında. Bana sina bağışlıyım jırlarım, sina alıp barırlar yollarım. Yıldız bulup balkıysın tağında, nurlar bulup kabındın canında. Bana sina bağışlıyım jırlarım, sina alıp barırlar yollarım. Yıldız bulup balkıysın tağında, nurlar bulup kabındın canında. Bana sina bağışlıyım jırlarım, sina alıp barırlar yollarım. Ey Kozan! Yaşagız! Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, 20 еллыкның төп вакыйгасын башлап җибәрделәр. Җырлы гаилә, матур гаилә, Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Һәм инде бик тиздән алар безнең иҗади музеебызга килеп җитерләр. Алар белән башлап, без шушы музейда тутырырбыз. Алар нинди атрибут алып килерләр, нинди бүләк итерләр безгә. Без инде хәзер белербез. Менә алар ниһаять килеп тә җиттеләр. Бик тә матур гаилә. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Сәлам, сәлам. Исәнмесез? Сәлмәсез, хәерле кичләр, дуслар. Ничек кәефләрегез? Шәп, без башлап җибәрдек, Аллага шөкер. Әлбәттә. Беләсезме, сезнең монда без төрле бүләкләр кабул итәбез. Сездә нәрсә булыр микән безгә? Ну, татар җыры күз алдына килә безнең яңа еллар белән һәрвакыт бер вакытка туры килә яңа ел белән. Шуңа күрә безнең менә шундый традиция бар, гаилә традициясе. Куыкны без алдык яңа ел татар җыры башланган елны һәм барлык узган елларда шушы куык эченә булган теләкләребезне салып бардык. Ул димәк ачыла да әле, име? Ул ачыла, әлбәттә. Менә шушы бу иң изге теләкләребезне, шушы безгә кадерле булган бүләкне без татар җырына бүләк итәбез. Бик зур рәхмәт. Кабул итеп алдык әлеге бүләкне. Гаиләгезгә бары тик уңышлар гына телибез. Һәм инде татар җырын чын күңелдән туган көне белән котлыйбыз. Түзек һәм чиста, борынгы һәм өр-яңа, киң Казан урамнары. Һәрбер урамның үз тарихы, үз урыны, үз матурлыгы бар. Айфара төркеменең төп солисты Алмаз Шарифуллин Казанда туып үсмәсә дә, монда яши, монда иҗат итә. Бу төркемне Казанда нигезләндереп калдырган җыр Ак каен җыры. Күпме гашыйкларны елаткан әлеге җыр сүзләре һәр кемгә таныш. Айфара 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә.
Нәрсәсен булыр микән, нигә элек дәшмәдең? Синең белән һәр чак уен, сине күрү миңа кыен, бик күренмәс яшьләрең. Соңгы сүзем сау бул инде, миңа кирәктер шул гына. Сау бул инде, күпме түздем бүген, өметемне эздем. Сау бул, сау бул, сау бул, бик бәхетле бул. Сау бул, сау бул, сау бул, һәм бәхетле бул. Айфара төркеме сау бул дип саубуллашып төштеләр сәхнәдән, алкышларны кабул иттеләр. Һәм инде мин аларны дөресрәге Айфара солистын Алмаз Шәрифуллинны шушында көтәм. Ул ниләр турында сөйләр микән? Ул нәрсәләр алып килер микән? Без инде бик тиздән белербез. Килеп җитә безнең Алмаз. Әлегә безнең инде бер чыршы уенчыгы бар һәм инде калгай берләрдә монда тулачак дип ышанып калам. Алмаз килеп җитте. Алмаз, сәлам. Әйт әле, 5 ел элек булган хәлләрне хәтерлисеңме шушы пирамида сәхнәсендә? Хәерле кич. Ну, әлбәттә хәтерлим. Монда бит безгә бүләкле бит син бирдең как раз. Әлбәттә, менә беләсеңме? Безнең менә фотосы да бар. Менә шундый матур фотосурәт монда беләсеңме? Мин карап торам, син гомумән үзгәрмәгәнсең. Менә монда да шундый, хәзер дә шундый басып торасың. Ого. Менә син үзгәргән. Мин үзгәргән. Рәхмәт бик зур Алмаз сезгә. Шундый диплом, сезгә уңышлар, сезне котлыйбыз, егетләрне дә котлаямы? Һәм инде без чын күңелдән әлбәттә татар җырын туган көне белән тәбриклибез. Әлегенә безнең каршыбызда әлеге сәхнәдә Айфара төркеме чыгыш ясады. Кызык, Айфара беренче тапкыр шушы сәхнәгә чыгуын хәтерли микән? Менә мин хәтерлим, ул 2005 елда булды. Дулкынлана беренче тапкыр сәхнәгә чыктым. Татар җыры фестиваленә алып бардым. Миңа ул вакытта 18 яшь иде. Миңа хәзер ничә яшь икәнлеген исәпләп чыгардыгызмы? Борчылма, Гөлназ, син тамашачы өчен, бигрәк тә минем өчен һәр вакыт шибәр кыз. Рәхмәт, шибәр егет. Без 20 еллыкның иң яхшы җырларын барлыгыбызны дәвам итик. Ширатта Ләйсән Гыймаева. Казан аэропорты. Горур рәвештә биек шагыйребез Габдулла Тукай исемен йөртүче халыкара аэропорт. Дистәләгән рейслар, төрле илләр, кайтулар, китүләр. Самолет ярдәмендә меңәрләгән километр араларны үтеп, дөньяның теләсә кайсы почмагына барып җитеп була кебек. Җырлар ярдәмендә дә әллә кайчан артта калган үткәннәргә кайту мөмкин. Яшьлегем чишмәләре. Хәтерлисезме бу җырны? Ләйсәнне зур сәхнәгә алып чыгып, җырчы әйткән җыр ул. Ләйсән Гыймаева 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Моңлы чишмә уяна кич, гүл бакчасын йөгереп чыган, кем моңлана күрми һич. Яшьлегем чишмәләре еракта калган моңнарында, авылда гармун телләрендә калыр ул югалмас чишмәләр. Яшьлегем чишмәләре еракта калган моңнарында, авылда гармун телләрендә
şişmeler. Seni burada hayır bulan zahra İkevleşip beşer bizmin şişmelerin gündüzün kiş Yaşlıgın şişmeleri Yırakta halkın mınlarında Avulda gırmun dillerinde Kalırım yuğulmaz şişmeler Yaşlıgın şişmeleri Yırakta halkın mınlarında Avulda gırmun dillerinde Kalırım yuğulmaz şişmeler Su yolları İske düşer Hazır indi bizin yıllar Aşık bulup mağlana Yaşlıgın şişmeleri Yırakta halkın mınlarında Avulda gırmun dillerinde Kalırım yuğulmaz şişmeler Yaşlıgın şişmeleri Yırakta halkın mınlarında Avulda gırmun dillerinde Kalırım yuğulmaz şişmeler Kalırım yuğulmaz şişmeler Kalırım yuğulmaz şişmeler Шулайтып, хөрмәтле тамашачылар, яшьлегем шишмәләрен җырын сәхнәдән яңартты популяр җырчы Ләйсән Гыймаева һәм инде бик тиздән ул менә минем янәшәмә килеп җитәр һәм миңа калса тулырак ул менә шушы әйбере турында сөйләр. Хәзер инде бу шулаймы икәнен, юкмы икәнен без бик тиздән белербез. Баксаң инде Ләйсән минем янәшәмә килеп тә җиткән менә шундый матур күлмәкләре белән. Ләйсән, сәлам. Әйт әле, менә бу гитара менә моңа караймы? Бу синең клипта төшкән гитарамы? Әлбәттә инде шул яшьлегем шишмәләре клипында төшкән гитара. Әйтәм бит шул дип, син уйнарга озак өйрәндеңме әлеге гитарада, әйт әле. Бик озак түгел, шушы клипны төшерер алдыннан, процесс алдыннан бик тиз генә өйрәндем. Бик сәләтле икәнсең, Ләйсән, уңышлар сиңа, сине котлыйбыз, шулай бит. Һәм инде Халыкара татар җыры эстрада фестивале алга таба дәвам итә. Дистәләгән архитектура һәйкәлләре, Галиәскәр Камал театры, Кабан һәм Булак күлләре. Бу иске татар бистәсе, Казанның тарихи үзәге. Танылган татар бойлары, мәгърифәтчеләре яшәгән бу бистә татар рухы белән сугарылган. Казанны татар бистәсеннән башка, эстраданы рәсимнән, аның җырларыннан башка күз алдына китереп булмый. Рәсим Низамов 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Arasına, akayınlar yanına Erip gittin seni yegirim, ey kağına kağına Sığılsanın ak gülmegin, seni baklıkka kümeldin Gözlerime seni gözünde kayın bulup görendin Kaysı bayında, kaysı sen bayram dedik dıram Yalnız payınma kışkanımın minar sindip dıram Kaysı payında, kaysı sen
bayına kuşkanımın minanı sindip duram. Bayınlar bilen şoyarıp uzakla oynadınız. Ahırsı meni bütünley görmedi buyladınız. Salusının bak gülmegin seni bakılıkka kübedin. Gözlerime seni üzerinde bayını bulup görünede. Aysı bayında aysı sen bayram edik kıram. Yalnız bayını kuşkarımın minarı sindip duram. Aysı bayında aysı sen ayran edik duram. Yalnız bayını kuşkarımın minarı sindip duram. Aysı bayında aysı sen bayram edik duram. Yalnız bayını kuşkarımın minarı sindip duram. Aysı bayında aysı sen ayran edik duram. Yalnız bayını kuşkarımın minarı sindip duram. Minarı sindip duram. Minanı sindip duram. Иң хит жырын башкарды безгә Рәсим Низамов пирамида сәхнәсендә һәм бик тиздән ул менә шушында басып торыр. Һәм инде хөрмәтле дуслар, әйтергә кирәк, беләсез, бик матур күренә. Сезгә ничектер безнең инде бүләкләребез килә башлады. Әле алга таба ул тулачак та. Менә мәсәлән, хәзер Рәсим абый Низамов үзенең бер кечкенә генә атрибутын безгә бүләк итәр. Нәрсә икәнлеген без инде хәзер бик тиздән белербез. Һәм инде килеп тә җитте безнең Рәсим абый. Рәсим абый, хәерле кичләр. Сез бит инде беләсез, без монда төрле бүләкләр кабул итәбез. Шулай бит. Менә сездә нәрсә булыр микән? Әлбәттә, менә мин сезгә шушы галстукны алып килдем. Бу минем өчен бик тә истәлекле галстукларның берсе. Чөнки татар җырының иң беренче концертында мин галстукны онытып калдырган идем. Шушы галстукны миңа үзенең галстугын Салават Закирович биреп торды. Һәм ул миндә бүләк булып калды, синдә бүләк булып калсын дип. Һәм шушы бүләкне мин сезгә кадерле бүләк итеп алып киләм. Бик зур рәхмәт. Рәсим, миңа туры килә бугай буймы? Миңа әйбәт кенә туры килә. Әйе, шуңа күрә алга таба мин киеп йөрермен, яме бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә уңышлар. Ә инде без, хөрмәтле дуслар, алга таба дәвам итәбез. 2001 елда Рәсим Низамовның кайыннар арасында җыры чыккач, "Эй сүктеләр" үзен хәтерлисезме? "Эй сүктеләр". Сүктеләр җыр авторы Роберт Миңнуллин. Үзе Роберт Миңнуллин, үзе агачны кыз баладан айырып ала алмаслык дәрәҗәгә җиткән дип. Ләкин җыр үч иткәндәй шундук популяр булып китте. Һәм шуларга кызыгыптыр инде. Аннан соң төрле җырларда бу мискин кайынны нишләтмәделәр генә. Аудардылар да, агарттылар да, елаттылар да. Ләкин әйтергә кирәк, ул кайыннар Рәсимнекен уздыра алмады. Һәм без шушы матур юбилейбыз уңайыннан ул кайынны эзләп таптык. Аның координатларын белү бер дә авыр булмады. Рәсим барысында әйтеп бирде. 800 километр туры, 30 километр сулга, 20 метр уңга, 10 адым артка, 2 сулга һәм менә әлеге кайын сезнең каршыгызда. Актаныш кайынлыгыннан, әйе, кадерле дуслар, һәм без шушы матур юбилей уңайыннан, шушы кайынның бер өлешен безнең берәр тамашачыбызга тарихи бүләк итәсебез килде. Ул гади түгел, ул Рәсим Низамовның автографы белән әлеге кайын бүләне. Һәм ничек уйнатабыз? Ну ничек дип инде менә безнең хәзер декабрь, әйме? 12 ай. 12 ай. 12 рәт булсын. 12 рәт бармы биредә? Әллә юкмы? Бар. Кирәкме сезгә шундый утын бүләне? Кемгә кирәк? Кемнең мунчасы бар? Юк, сакларга кирәк ул бит. Бу бит инде тәрәс төбенә гөлләр янына куя торган әйбәт. Сервантка. Хәтта шулай. Ничәнче урын? Ничәнче урын? 20-нче фестиваль. Шуңа күрә 20-нче урын булсын. 12-нче рәт. Бармы әллә? 20-нче урын. Нинди бәхетле тамашачы. Сез үзегез күтәрә алмасагыз, берәр җигетегезне җибәрегез. Үзегез генә Юк, рәхим итегез, чыгыз монда. Бирегә, тиз. Шаба. Авырмы ул?
Күтәреп қара. Әкірен. Йо! Бу бик жеңіл. Әкірен бірінші рәтлерге қазір. Ғафу едіңіз, ол тілемеді. Әйе. Қыздар, әбізейді біз күшлейтіп алғышмайық әлі. Біздің фестивалімізді мына бит бірінші бәхет иесі. Гүлназ, сиңа да шәшәклер. Шәшәклер Гүлназға. Әбуләк, сізге? Қайырлы кеш, сіздің есіміңіз нешек? Рима. Римма, сіз бик бәхетлі болырға тиешсіз. Шушы бәхет сізге яңа елда яңа оңышлар, бәхет, шатлық бүләк етсен. Алқышлар Римаға. Менде яқшы бүләк, деме? Әлі олан шешәклер кебі көтәріп кетті. Әлігі бүкәнді. Достар, біз дәуам етәбіз ихтибар экранға. Шәһәребезнең тагын бер истәлекле урыны Казанның Үзәк тимер юл вокзалы. Тимер юл вокзалында гел хәрәкәт. Шул рейслар буйлап үткәнгә кайтыйк. 2000 елларда һәр тарафтан яңгыраган җыр сүзләре искә төшә. Ул ятныкы була алмый. Ул минем өчен туган төнге урам. Хитне башкаручы җырчы Әлфинә Әзгамова бу җыры өчен 2004 елда Татар җыры лауреаты исеменә лаек булган иде. Әлфинә Әзгамова 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Urladı denge uran
Миңа калса әлеге мизгелләрдә барлык тамашачылар Һинд илендә берәр нинди төнге урамда йөреп кайткан кебек булганнардыр. Шәхсән үземә дә шулай тоелды, ләкин әлеге ләззәт ахырына таба якынлашты. Ни өчен дигәндә, Әлфин апа үзенең чыгышын тәмамлады һәм инде бик тиздән ул менә шушында басып торачак. Без бит инде бүген төрле бүләкләр, атрибутлар, истәлекле әйберләр кабул итәбез. Ә менә Әлфин ападан нинди әйбер булачагын миңа үземә дә кызык, бәлки инде берәр нинди Һинд иленнән килгән әйбердер, бәлки берәр нинди бизәнү әйберседер. Ансы безгә караңгы, ләкин нәрсә булачагын без инде бик тиздән белербез. Ни өчен дигәндә, мин инде ишетәм безнең Әлфин апа килеп җитә хәзер шушында һәм үзенең бүләген дә безнең иҗади музеебызга, татар җырының 20 еллык тарихы булган музеена тапшырыр. Менә килеп җитте безнең Әлфин апа. Әлфин апа, сездән нәрсә булыр безгә әйтегез әле? Хәерле кишләр барыгызга да. Инде мәгълүм булганча мин КАМАЗ заводларының берсендә эшләп киттем һәм инде менә шушы уенчык КАМАЗны шушы бүген бәйрәмдә бүләк итәсем килә. КАМАЗ һәм татар җыры Татарстанның даны. Шулай, мин дә шулай дип уйлыйм, мин дә килешәм. Калганнар да килешәләрдер. Бик зур рәхмәт. Алсам буладыр бит инде, әйе, бик зур рәхмәт. Бу инде безгә истәлек булып калыр. Сезне котлыйбыз, сезгә уңышлар һәм инде татар җырын дәвам итәбез. Казанның үзәгендә туган авылым урнашкан. Агач иләр, авыл мише, яңа пешкән кыймак исе, мәтрүшкәле чәй үткәнгә алып кайта кебек. Җырлар белән дә үткәнгә кайтып була. Нәфкать Нигъмәтуллин җырлары белән. Алар күңелнең иң нечкә кыллары аша үтеп, хатирәләрне яңарта. Өшегән җанны җылыта, яшәтә. Нәфкать Нигъмәтуллин 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Uzak durdu adım çapmadı, vuruluşta şak atmadı. Kandıravlar bağım, alım uğramlarım, şeşkelerge bulup bulmadı. Uzak durdu adım çapmadı, dağlarga möner mi okundu. Siyen yarlar bilen kışta buranlarda, vadaştı yolgısı bakmadı. Siyen yarlar bilen kışta buranlarda, vadaştı yolgısı bakmadı. Uzak durdu adım çapmadı. Uzak durdu adım çapmadı,
Тормыш ауыр шағатылады. Сәнгер тасмаларны, бәлүр баталарны, сихри шамданларды атмады. Сәнгер тасмаларны, бәлүр баталарны, сихри шамданларды атмады. Uzak durdu adım şapmadı. Uzak durdu adım şapmadı. Şatır terezeden paradı. Yarısı baklamadı, dertler atmadı, şalbırlar üzmedi, satmadı. Yarısı baklamadı, dertler atmadı, şalbırlar üzmedi, satmadı. Uzak durdu adım şapladı. Uzak durdu adım şapladı. Uzak durdu adım şapladı. Моңлы сагышлы тавышын ишеттерде барыбызга да Нәфкат Нигъматуллин. Ләкин без моңайга ашыкмыбыз, дуслар, чөнки бездә бәйрәм, бездә бүген туган көн, бездә юбилей. Менә инде Нәфкат абый безгә юбилей уңайыннан, туган көн уңайыннан нинди бүләкләр белән килгән микән? Нинди күчтәнешләр белән килгән микән? Үземә дә кызык, бик тиздән белербез, хөрмәтле дуслар. Шундый моң ияләре бар икәнлеге безнең халыкта бу бик зур горурлык. Нәфкат абый, килегез, рәхим итегез, монда килеп җитте. Кайдан камыр ризыгы чыктым дисәм, Нәфкат абый өч почмаклар белән килгән икән. Мондарак басыгыз, Нәфкат абый. Келегез мондарак, менә. Монсын үзем алам, яме, үземнең кулыма. Нишләп өч почмак белән килергә булдыгыз? Менә гадәттә бай булат. Юбилейларга бит инде күчтәнәшләр баралар. Менә мин күршедә генә туган авылым ресторанында махсус менә үч почмаклар пешертеп алып килдем. Менә рәхим итеп менә. Бу туган авылым үч почмаклар алайсыңмы? Шушы тәмле почмакларны без авыз итербез хәзер. Бик зур рәхмәт күчтәнәчләрегез өчен. Сезгә уңышлар, татар җыялга тәбәдәм итә. Миңа тәмле булсын. Бәйрәм сәхнәсендә Татарстанның халык артисты Нәфкат Нигъматуллин әйдәгез тагын бер тапкыр көчле алкышлар бүләк итик аңа. Һәм шулай ук алкышларыбыз безнең спонсор партнерларга. Генераль партнер Татнефть компаниясы. Рәсми партнер Елас Алабуга автомобиль заводы. Mercedes-Benz автомобильләренең рәсми дилеры Канавто компанияләр төркеме. Безнең партнерлар Кукмара Металл Сауд Саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Камский коммерческий банк. Формле даруханәләр шелтәре, дарулар арзан бәядә. Изумруд ювелир кибетләр шелтәре. Россельхозбанк ачык акционерлык җәмгыятенең Татарстандагы региональ филиалы. Югория именият компанияләр төркеме акционерлык җәмгыяте. Алмаз VIP бизнес сувенирлар җитештерүче Зәркән оешмасы. Туган авылым милли комплексы. Турыдан-туры трансляцияның генераль партнеры Савинхаус торак комплексы. Риваятның дәвамы. Менә хәзер сезнең көчле алкышлар. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Һәм бәйрәм сәхнәсенә карыйбыз, дәвам итәбез. Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе. Филармония тарихы ул Казанның сәнгать тарихы. Күпме җырчылар, биючеләр, музыкантлар шушы сәхнәдә балкыган. 1976 елларда япь-яш кыз һәм дүнә беренче тапкыр шушы зур сәхнәгә күтәрелә һәм
төшми. Быел эстрадыбыз легендасы Хәмдүнә Тимергалиева шушы ук филармония сәхнәсендә 70 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Хәмдүнә Тимергалиева 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Су буйларында йөргәндә чәчәкләргә эндәштем. Сары чәчәкләр белән синдәй күреп сөйләштем. Җырым чыңлады күңелемдә, сары чәчәгез мәгез, сары чәчәкләрне өзеп, ялгыз кала күрмәгез. Үзем әле сары чәчәк, барыбер ялгыз калдым мин. Сары чәчәкләрне өзеп, сине искә алырмын. Sары çiçeklerden gene Jidim çiçek beylemin. Sigan yarım siğağına yazmışımını min beyledim. Jırım şığladı күңелемдә, sarı çəçəgiz məgiz, sarı çəçəklərini üzüb, yalnız qala görməgəz. Üzüm əli sarı çəçək, baribir yalnız qaldım min. Sarı çiçeklerini üzüp, seni hiske alırmı? Jırım şığladı күңелемдә, sarı çəçəgiz məgiz, sarı çəçəklərini üzüb, yalnız qala görməgiz. Üzüm əli sarı çəçək, baribir yalnız qaldım min. Sarı çiçeklerini üzüp, seni hiske alırmın. Su boylarında yürgəndə çiçeklerge endeştim. Sarı çiçekler bilen sinde
Бәй күреп сөйләштем Жырым шыңлады күңілімді Сары шәшәк үзмәді Сары шәшәкләрні үзіп Yalnız bana görmegen Üzemeni sarı şeşek Vardır yalnız baldığım bir Sarı şeşeklerini üzüp Seni hiske alır mı? Üzemeni sarı şeşek Var bir yalnız kaldığım bir Sarı şeşeklerini üzüp Seni hiske alır mı? Татарстанның халық артисті Хамдуна Тимиргалиева. Татар эстрадасының легендасы, яратқан жыршыбыз Хамдуна Тимиргалиеваны бәйрәм сәхнәсендә 70 яшьлек юбилейы белән тәбриклибез. Хамдуна апа, ашыкма. Ашыкма китәргә. Кабул итеп алырга алкышларны. Сиңа карыйлар, сиңа сыкланалар, сине яраталар. Юбилей сәхнәсендә юбиляр. Рәхмәт туган кайларым. Рәхмәт сезгә. Без сине яратабыз. Менә бу яратабыз сүзен хәзер син Сәфәр вә Зирә әйттең. Ник? Чөнки мондый яратабыз ише матур сүзләрне әйтер өчен без сәхнәгә мөхтәрәм кунагыбызны чакырмакчы булабыз. Барс Медиа компаниялар төркеме директорлар советы рәисе Камил Мәүләтулла Гараев, рәхим итегез. Тагын бер тапкыр хәерле кич, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Безнең үзебезнең шушындый күркәм фестивалебыз бар татар җыры. Чөнки татар халкы иң бай халык, иң зур халык. Һәм без горурланабыз безнең яшь җырчыларыбыз белән. Матур җырчыларыбыз белән. Ләкин безнең үзебезнең легендабыз бар. Ул Хамдуна апа. Кайда гына безнең концертлар барып җитми, нинди төбәккә генә, Мәскәүгә дә, Уфага да, Сибир якларында, бөтен җирдә безнең белән Хамдуна апа. Хамдуна апа, сезгә бик зур рәхмәт. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Менә Хамдуна апа артында или синең күз алдында инде бөтен бер буын төкем җырчылар килеп чыкты. Татар җырчылары. Алар үзләре хәзер бөтен җирдә җырлыйлар. Алар белән эшли торган безнең дә яңа яшьләрдән торган компаниябыз бар. Менә әйтеп кенә китер идем, быелгы 20-нче елгы фестивальне үткәрүдә менә безнең залда 1000 тамашачы утыра. Моны эшләү өчен 1000-гә якын кеше эшли. Ул безнең коллектив яшьләр, аларга табынып эшлибез. Алар исеменнән сезне фестивальдә катнашым килә. Хамдуна апа, сиңа теләгем бар. Яшәргә. Яшәрергә. Җырлап, татар җырын җырлап яшәргә. Мәңге яшәргә. Рәхмәт сезгә, рәхмәт җанкай. Безнең алкышлар чәчәк бәйләме тәбрикләү сезләре. Камил Мәүләт, бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле туганнар, дуслар, якыннар. Минем дә әйтеп китим әле, менә шушы Барс компания турында әйтәсе килгән сүзем. 20 ел эчендә үзебезнең халкыбызның, татар халкыбызның һәм читтә яшәүче татарларыбызның бик күп талантлы яшьләрен
өстеріп шығардылар. Рахмет сізге, мені де ұнытпағаныңыз үшін. Мен бетінде Петр Первый заманынан жырлай башлаған дерсіз. Рахмет сізге. Олларның рахметі яусын. Хәммәгізге де яме. Татарстанның халық артисті, легендабыз Хамдуна Темірғалиева. Исән сау яшик, туғаннар. Бик матур өзіміздің республикабыз. Хамдуна апа, яша. Жырла, балқы сәхнеден һәм яшар. Рахмет. Әмин Хамдуна апаны ижад музейына алып кіріп кетем. Қазір көрірсіз. Менә шундый матур чәчәк бәйләмнәре бүләк иттеләр Хамдуна апага. Һәм инде хөрмәтле дуслар, монда бер генә сүз. Хамдуна апа турында сәгатьләр буе сөйләсәң дә аз булыр кебек тоела. Хамдуна апа ул легенда. Һәм инде кабаттан нишәнче мәртәбә тамашачы мәхәббәтен яулап, ул инде сәхнәне калдырды. Һәм килеп җитә тиздән безнең янәшәбезгә. Бик матур чәчәк бәйләмнәре белән, бик матур күлмәкләре белән, матур Хамдуна апаны көтәбез шундый матур иҗади музеебызда. Безнең инде бүләкләребез шактый җыелды монда. О, менә монда чәчәк бәйләме килә. Үзе чәчәк бәйләмен тоткан чәчкә сыман матур Хамдуна апа, ничек хәлләрегез? Аллаға шөкер, менә күреп торасыз, бүгенге көнне бигрәк матур кичәдә катнашам. Инде 20 ел эчендә бик күп шушындай матур кичәләрдә катнашырга туры. Әле алга таба тагын бик күп еллар буе шундый матур кичәләрдә катнашырга насыйп булсын. Без монда бүләкләр кабул итәбез, һәм инде аңлавымча, менә бу баян сездән бүләк буларак безгә килә. Шулай бит, әлеге баян турында күбрәк сөйләп китегез әле безгә. Бу баянны мен алып килдем сезгә. Бүләк итеп, һәдия итеп. Бу баянда Рөстәм Валиев уйнады, миңа Галигә барам дигән җырын. Инде әйтәсем килә. Бик күп еллар бергә яшәдек Рөстәм Валиев белән. Аның истәлеге булып калсын. Урыны җмахта булсын. Шундый яхшы музыкант белән эшләгәнемә мин бик горурлымын, шатмын. Урнашмакта булсын инде. Бигрәк талантлы музыкант иде. Шулай, амин шулай булсын. Менә нәкъ әлеге теләкләр белән сезгә бик зур рәхмәт. Сезгә уңышлар гына юлдаш булсын. Тагын бик күп матур җырлар көтәбез сездән. Һәм инде шушы матур фестивальне, Татар җыры фестивален туган көне белән котлыйбыз. Кул Шәриф мәчете, Татарстанның һәм Казанның үзәк мәчете. Казан Кирмәне җирлегендә урнашкан. Мәчет дөнья күләм танылган. Филүс Кахиров. Бу җырчы егетнең исеме дә чит илдә яшәүче милләттәшләребезгә яхшы таныш. Бу җәйдә ул Торонто, Нью-Йорк, Канадада чыгыш ясап кайтты. Ә менә зур сәхнәдәге иң беренче чыгышы 2008 елда Татар җыры фестивалендә булды. Филүс Кахиров 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Тилемеріп күткән, яшіліклер өткән, ұнытқансыңдыр, сен мені көптен, ұнытқансыңдыр, сыңдыр шулы сыңдыр, язмышлар шулдыр, ялғышлар шулдыр, unutmansındır, sındır şul sındır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur. Sen indi meni uylamıysındır, Ulda uylamay dip oylaysındır, uylamayısındır, sındır şul sındır, yazmışlar şuldur, yalğışlar şuldur, uylamayısındır, sındır
болсаң әгәр килгәләр иде синнән бер хәбәр яратмыйсыңдыр соңгыр шулсыңдыр язмышлар шулдыр ялгышлар шулдыр яратмыйсыңдыр соңгыр шулсыңдыр язмышлар шулдыр ялгышлар шулдыр язмышлар шулдыр Менә шундый мәхәббәт иленә алып кайтты безне Филус Кахиров. Инде аны Татарстанның, халкның алтын тавышы диләр һәм бу дөрестән дә шулай. Менә шундый бик күп җылы алкышларны кабул итеп, Филус хәзер сәхнәдән төште һәм ниһаять безнең янәшәбезгә дә килеп җитәр. Инде безнең иҗади музеебыз тулганнан тула бара. Бик тә җитез килеп җиттең Филус, беләсеңме? Сәлам беренчедән, икенчедән беләсең бит инде без монда бүләкләр кабул итәбез. Синнән нәрсә булыр безгә? Әйт әле. Ассаламу алейкум һәммәгезгә дә. Беренчедән барыбызны да шушы зур бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Икенчедән инде 2007 елда безнең атаклы, күренекле, профессиональ композиторыбыз Мирсаит абый Яруллин менә шушы җырлар җыентыгы миңа үзенең теләкләре, үзенең имзасы белән бүләк иткән иде. Кызганычка каршы ул тиз арада безнең арабыздан китеп та барды, ләкин аның җырлары калды, мәгънәле, моңлы җырлары һәм менә шушы җыентык миңа шуңа да бик кадерле. Мин инде бүгенге көндә татар җырын шушы юбилей белән тәбрик итеп, әйбит, менә шушы җыентыкны сезгә тапшырасым килә. Рәхмәт Филус, рәхмәт бик зур әлеге зур бүләгең өчен. Менә шулай итеп күрсәтик. Бик зур рәхмәт. Зине котлыйбыз, тәбриклибез. Уңышлар. Татар җыры дәвам итә. Горький паркы. Рус Швейцариясы дип аталып йөрүче бу урын интеллигенцияның яраткан урыны булып саналган. Заманында паркның сукмаклары буйлап Федор Шаляпин, Максим Горький, Алёша Пешков йөргән. Ә хәзер парк буенча ныклы адымнар белән алга атлап баручы җырчы Иркә. Иркә эстрадада да шундый ук ныклы адымнар белән алга баруын дәвам итә. Аның зур терәге гаиләсе һәр вакыт янында. Бәхет өчен тагын ни кирәк? Бәлки, тагын бер алтын барс? Иркә 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә.
Бузлы суға саласың, я отта яндырасың, я көкке алып ұшасың, я ташлап қалдырасың. Ауыл башындағы тауынан тәгіп тулы жилер, ішімде сені ақ бұзақта, үстіңде аппақ көлмер. Біздің иніштегі янына ұяқ тұрған қарлығаш, қарлығашта қадір юқ, янымда сен болмаған. Біздің иніштегі янына ұяқ тұрған қарлығаш, қарлығашта қадір юқ, янымда сен болмаған. Біздің иніштегі янына ұяқ тұрған қарлығаш, қарлығашта қадір юқ, янымда сен болмаған. Біздің иніштегі янына ұяқ тұрған қарлығаш, қарлығашта қадір юқ, янымда сен болмаған. Қарлығашта қадір юқ, янымда сіз болмаған. Бик рәхмәт. Тамашачылар, елның күп вакыйгасы алга таба дәвам итә. Һәм инде безнең 20 еллык тарихы булган татар җырының иҗади музее да төрле истәлекләр белән тулганнан тула бара. Һәм инде хәзер тулландырыр аны Татарстанның ат казанган артисты Иркә әле генә чыгышын ясады. Һәм инде тиз адымнар белән безгә таба атлый. Миңа калса инде аннан да бик кирәкле, истәлекле әйбер кабул итербез әлеге мизгелләрдә. Һәм инде тавышын да сизеп торам, безгә Иркә килеп җитә. Менә ул Иркәнең күлмәкләре, малай киләле, матур чәчәкләр бүләк иткәннәр шулай бит. Иркә, сәлам, беренчедән мондарак кил, рәхим ит мондарак. Ничек кәефләрең? Бик әйбәт, минем өчен бүген шундый дулкынландыргыч кич. Безнең өчен дә шулай ул. Менә тизрәк менә бай бергә күчәсем килә. Нәрсә бу? Нинди бүләк булыр бу безгә? Мен сезгә беләсезме, татар җырының 2001 елга чыккан видео кассетасын бүләк итәсем килә. Менә бу кассетаны мин бик күп тапкыр әйләндереп караган идем. Менә айруча кемнең, әйтә менә байлар тутык име? Кемнең җырларын күбрәк яратып карыйдың шушы кассетадан? Әлбәттә, мин бөтен барлык җырчыларны яратам, хөрмәт итәм. Тик айруча Хания апаны, легендар җырчыбыз Хания апа Фәрхинең җырларын айруча яратып, кат-кат карыйдырым. Рәхмәт, Иркә, без дә сине яратабыз, без дә сине хөрмәт итәбез. Һәм инде шушы матур сүзләр белән татар җырын туган көне белән котлыйбыз. Татарстанның атказанган артисты Иркә. Әйтегез әле, кадерле тамашачылар, кайсыгыз Иркәнең бу җырын әлдә яратып тыңлый икән? Кулларыгызны күтәрегез әле. Искәндәр, хәзер инде теге кулларны күтәрик, төшерик диеп, алай сораштыру ясап ятмыйлар, әйме? Халык бер нәрсә ошый икән, ошамый икән, тота да подписләр җыя башлый. Петиция булдыра. Әйе шул. Хамдуна апага каршы да петиция җыя башлаганнар бит. Халык фикере буенча пенсия яшен нәкъ менә Хамдуна Тимергалиева аркасында гына күтәргәннәр икән. 70 яшькә җитеп һаман сәхнә тота, ачу килмәгәе. Ярар әле анысы олы буын җырчылары берләшеп Элвин Грейга каршы петиция булдырганнар, имзалар җыя башлаганнар, безнең җырларны җырламасын дигәннәр алар. Ләкин әлеге петициягә бер Фәнбәли Әхмәтов кына куймаган. Ул минем җырларымны барыбер җырламый дигән. Рифат Зариповка да каршы чыгалар икән. Сәхнәгә микрофон стойкасын зинһар чыгарып куймасын. Югыйсә шул стойка артына качкач, аны һич ничек күреп булмый дип зарлана татар халкы. Әммәгәрләгән ирад нишләгән тотканнарда Әнвәр Нургалиевка каршы петиция булдырганнар.
фатирға дейіп, квартираға, машинаға дейіп жиған біттін ақшаларны қатынлар сенің концертіңа барып туздырып ери. Туқтат бұл ішіңні дейіп шоң суғалар. Бірнешлетіп да болмай, күшләп яраттырып та, ташлаттырып та болмай. Бірнешли алмай Әнвәр Нурғалиев. Һәр ел диярлек Казан шәһәрендә яңа парклар, скверлар ачыла тора. Шәһәрнең һәр районы үзенең яшел утравы булуы белән горурлана ала. Шәһәр ыгы-зыгысыннан качып, халык паркларга агыла. Монда танылган артистларны да очратып була. Әнвәр Нурғалиев Башкортстанда күптән үз исемен булдырып, танылып, әле күптән түгел генә Татарстанга килеп җиткән җырчы. Кыска вакыт эчендә ул Татарстанда йолдызга әйләнде. Әнвәр Нурғалиев 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Сәдә йыллар тезелеп сафка, йөрәк һаманда сине ярата. Хатларда йөрмәй, хәбәрең килмәй, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята. Йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята. Йөрәк һаманда сине ярата. Белмим кем белән гомер итәсең, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Мин дә гөл сине сагынам шулай. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Жыр белән сиңа сәламнар йолыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соңдыйсың микән, соңдыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соңдыйсың микән, соңдыйсың микән? Жыр белән сиңа сәламнар йолыйм. Тыңлыйсың микән, соңдыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соңдыйсың микән, соңдыйсың микән? Жыр белән сиңа сәламнар йолыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соңдыйсың микән, соңдыйсың микән? Жыр белән сиңа сәламнар йолыйм. Тыңлыйсың микән, соңдыйсың микән? Казан!
Бардырды ызын киш Сағышлана көңіл кәйім Тынышлана алмый хиш Янарымда сені жаным Киле бигрәк күрәсім Синең мәхәббәтне тойып Назларыңда yüzәсім Сағышларым, сағышларым Син минем сағышларым Син генә бизи аласың Гомерем агышларым Сағышларым, сағышларым Син минем сағышларым Син генә бизи аласың Гомерем агышларым Күрсәң иде Дишекләре сағынғаны Булсаң әгәр янарымда Жылытыр идің жаны Янарымда сине жаным Килә бигрәк күрәсем Синең мәхәббәтне тойып Назларыңда yüzәсем Сағышларым, сағышларым Син минем сағышларым Син генә бизи аласың Гомерем агышларым Сағышларым, сағышларым Син минем сағышларым Син генә бизи аласың Гомерем агышларым Sağışlarım, sağışlarım Sin minem sağışlarım Sin gene bizi alasın Ömrüm ağışlarım Sağışlarım, sağışlarım Sin minem sağışlarım Sin gene bizi alasın Ömrüm ağışlarım Яратып кучаклаучы Әнвәр Нургалиев булды сәхнәбез түрендә. Инде тамашачылар аны бик нык җибәрәселәр килмәсә дә, мин аны үземнең янәшәмдә көтәм һәм бик тиздән Әнвәр килеп җитеп, үзенең бүләген безгә тапшырыр, бәлки бүләк булыр, бәлки күчтәнәч булыр. Ансы безгә әлегә караңгы, тик бик тиздән без шушы мәгълүматны белербез. Һәм инде шушы урында аның бүләген дә куербыз без үзебезнең иҗади музеебызда. О, Әнвәр килеп тә җитте. Хәерле кичләр, Әнвәр. Нинди эмоциялар кичерәсең әйт әле? Эмоцияларын үземдән аңлатып бетә алмыйм, мушкетәр хәлләр, потому что яңа ел. Яңа ел, менә шуны сорамакчы. Бу син безгә күчтәнәч алып килдең инде, димме? Алып килдем. Уфадан бирле. Соклап алып килдем. Барысы да свежий. Яңа ел, татар җыры үзе бер бәйрәм бит инде. Ну, күңелләрем тула инде. Хәерле кичләр, изләрләрбез! Кил әле Иделнең җиләшиле Юлларга чәчәкләр сип әле Ак булып, саф булып истә калсын Казанның кадерле кичләре Кичке бауманы Ак булып, саф булып истә калсын Казанның Туган ил шакырган зур юлларга Китәрбез таңнарда без моннан
Biz tuğan jir tufrağında Kırlarda, idilde, dingizde İsen sağ bulsunlar balalar deyip Hayırlı yol dile il bizge İsen sağ bulsunlar balalar deyip Hayırlı yol dile il bizge İdilge sızılgan aylı yolda Mıngına jır ola Sağınır kızlar bu kişilerini Şeşlerge şal kirgen şırdada Məngüge ömürge iste kalsın Kazanın kadirli işleri Мин ұшам. Татар жыры мені қанатландыра. Сізлер сөзге қошыла, сихри күйлерге орала, һәм жыр туа. Бұл жырларны бізге йолдызлар бүләк итә. Юк, күктәге йолдызлар түгел, а бүген шушы сәхнәдә балкучы йолдызлар. Ә кемнәрдер инде сүнгән. Балкыган да мәңгелек йолдызга әйләнеп күккә күтәрелгән. Аларны без беләбез. Алар безнең күңелдә. Туған якка yol tutamın, tuğan yak, in güzel aziz yakka, tuğan yak, jir jilekleri peşken şat, tuğan yak, aşığım kayılıkka, tuğan yak, Talpına kunen, talpına aşkına, yar suene tuz gene, kayılıkta jilek peşken, siz ürep özgene. Zaya yılğalar ağa, zaya yılğalar ağa, Dükkən yarlarga tulı. Ağar idim şul yaqlarga, ağar idim şul yaqlarga, Şişmə munları Qaydan əli eldirmişke, qaydan əli, şişməgə düşəməli, Haman sini söyüm diye, haman sini diye, Sırımne şişəməli, Ak çiçekler kızıp kar yava, Həsrləsib yemlim ay kişim, Şumut şişim atkan tuğayda, Yürgen
Ак чәчәк атлар тугайда Йөргән идек икәү нур кичеп Ак чәчәкләр кебек кар ява Хәтерләдем ямьрәм ай кичен Шымыр чәчәк аткан тугайда Йөргән идек икәү нур кичен Шымыр чәчәк аткан тугайда Йөргән идек икәү нур кичен Менә тагын көзләр җитте Менә тагын яфрак коела Салкын көзнең сары төсе Сагыш сала күңел баела Килсин, килсин, үзең кил Яратам шуны бер Килсин, килсин, үзең кил Әле дә сон түгел Тыңласынмы яшьлек хисләремне Җырларыма кушып җырласам Каршы килмәсенме йөрәгемне Мәрхәбәтем белән җырласам Кайткан чакта сармын буйларына Яннарында мәңге калырам Кырык көнче ташлап кырык яклап Җылысынма каршы алырга Бәйрәм сәхнәсендә Дорога звезд балалар хоры. Безнең кайнар алкышлар. Кеше килә, кеше китә. Бу дөньяда бары ике нәрсә мәңгелек. Ул мәңгелек, ихлас, мәхәббәт һәм моңлы татар җыры. Моң һәм сөю, шилтірәп аккан шишмә көйе һәм мәңгелек мәхәббәт. Булар икесе бергә бер сәхнәдә. Россиянең ат казанган, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Идрис Газиев. Саума, Болгар, изге Болгар җире, бабаларыбыз җире. Монда вакыт тукталып, мәңгелеккә кагылгандай буласың. Ак мәчет, яшь архитектура һәйкәле булуына карамастан, бүген ул Болгар шәһәре мәдәниятенең алыштыргысыз бер өлеше булып тора. Идрис Газиев татар-башкорт эстрадасының бер өлеше. Аның җырлары вакыт белән сыналып, халык күңелендә аерым урынны биләп тора. Көчле, шул ук вакытта йомшак тавыш. Идрис Газиев 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Мәңгелек мәхәббәт әнинең күзләре юлларга әйтелгән әтинең сүзләре шунысы үкенеч соң гына аңлыйбыз күңелнең аклыгын Күзләрнең сафлыгын шунысы үкенеч соң гына аңлыйбыз күңелнең аклыгын күзләрнең сафлыгын. 'Күзләрнең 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 сафлыгын.
Жеңіл болмай язмыш Ул сула кертәле Тормыш күперләрен үтәсе бар әле Тормыш юлларымда Янымда үзләре Әнинең күзләре Әтинең сүзләре Тормыш юлларымда Yanımda üzleri Eninin güzleri Etinin süzleri Etinin süzleri Qaydağına taşlasa Üzümni yazmışlar Qartaytıp aşığıp Ütsene yazı kaşlar Her vakit kadirde Saklarman yüzlerin Eninin Her vakit hatırda Saklarman yüzleri Eninin küzleri Etinin süzleri Etinin süzleri Saklarman yüzleri Eninin küzleri Etinin süzleri Etinin süzleri Eninin küzleri Eninin küzleri Ғажайып моң дүниясына алып барып қайтты бізді Идрис Ғазиев. Ләкин біз мұңайырға шықмаймыз, құрметті достар. Бүгін біздің бәйрәм һәм инде біз дәвам итәбез алға таба. Татар жырының тарихи ижади музейі біздің мұнда қабыл итә бүләкләр, атрибутлар, истәлекле әйберләр һәм инде Уфа якларыннан біздің қунағыбыз Идрис Ғазиев нинди бүләк белән килгән микән? Килеп тә җиттем. Менә бит Идрис абый, ничек кәефләрегез? Кәефләр бик дулкынландым, чөнки иң кадерле кешеләр турында бит җыр. Аларны ничегендә дулкынланмыйча башкарасың. Шулай, сезнең кулыгызда күрәм ниндидер бүләк, нәрсә бу тулырак сөйләгез әле зинһар өчен. Бу беләсезме, бу Идрис Ғазиев җырлый дигән бу пластинка. Бу пластинкага әйбит 35 ел булды инде. Бу пластинка миллион дип атала. Хәтергездә был бардыр инде тамашачыларның. Менә шушы җырдан алып бүгенге көнгә кадерле дуслар, тамашачылар, дуслар, җыр моң сөючеләр 35 ел үткән, менә бүген юбилейда шул тиклем дулкынланам, шул тиклем барысында башкаручыларын да оештыручыларны котлыйм һәм әлбәттә җыр эчендә, гомер буе җыр эчендә һәм шушы җыр юлына
Инде үзенең фатихасын биргән әтине, әниемә зур рәхмәтләр һәр вакытта әйтеп. Рәхмәт бик зур. 35 ел гына түгел, артыгы белән тагын иҗатыгыз дәвам итсен. Иҗат чишмәге саекмасын. Рәхмәт бик зур. Идрис абый, инде без дәвам итәбез, сезне котлыйбыз һәм инде татар җырын туган көне белән тәбриклибез. Муса Җәлил исемендәге Татар Академия дәүләт опера һәм балет театры. Заманында опера һәм балет театрында Галия Кайбецкая, Сара Садыкова, Хайдар Бигичев кебек бийек җырчыларыбыз чыгыш ясаган булса, хәзер аларга алмашка талантлы яшьләребез килде. Артур Исламов, Филүс Кахиров, Эльмира Калимуллина. Эльмира Калимуллина «Голос» телевизион проектында республикабыз данын яклап лауреат исеменә лайык булып кайткан кызыбыз. Эльмира Калимуллина. 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Gözlerinde kara bulmağaç Yeşirekkenige utular saladan Yalkanında özü yanmağaç Yeşirekkenige utular saladan Yalkanında özü yanmağaç Oyda korimin amın suğana Milyen kebek minem uyamna Kim bilemisigen yara belen Gönürlük kebrge buluna Kim bilemisigen yara belen Gönürlük kebrge buluna Nige kara, gözlerinde kara bulmağaç Siyem nige kula dirde, ömürlük kebrge bulmağaç Siyem nige kula dirde, ömürlük kebrge bulmağaç Siyem nige kula dirde Kirpiklerin senin niye kara bulgan Gözlerinde kara bulmağaç Yeşirekkenige utlar saladan Yalkanında özü yanmağaç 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 Бик зур рәхмәт! Барлык
Рәсәй халкына татар моңын, татар җырын ишеттергән Илмира Калимуллина әлеге мизгелләрдә татар җыры сәхнәсендә, һәм инде бик тиздән, хөрмәтле дуслар, бик тиздән килеп җитәчәк ул шушында. Һәм аның белән без бергәләшеп, аралашып алырбыз. Илмира безгә нинди бүләк алып килгән микән? Бәлки инде Мәскәүдән алып килгән микән? Каян алып килгәнен хәзер бик тиздән белербез. Әлегә менә күзәтеп торыгыз. Монда безнең очпочмаклар, мандариннар, баян, нәрсә генә юк. Һәм инде бу бик нык сөендерә, хөрмәтле дуслар. Һәм инде менә әлеге мизгелдә безнең Илмира Калимуллина килеп җитте. О, күлмәге Илмираның. Илмира, ничек синең эмоцияларың, ничек кәефләрең? Кәефләрем 100%-ка үскән минем хәзер теге. Ялтырап торган күлмәгең шикелле, шулаймы? Әйе, шулай. Нинди бүләк алып килдең безгә, әйт әле менә. Беләсеңме, бу бик кызыклы теге история дип әйтим инде. Бу чаршаудан ясалган тюрбан. Бухарада булганда теге елны мин клипны төшергән идем. Һәм Казанда үземнең тюрбанымны калдырдым. Һәм отельдә күрдем. Ага, чаршау бар икән. Аны Илмира? Мин аны алдым, кистем һәм менә шундый тюрбан. Булдыргансың. Молодец. Менә Үзбәкстан якларынан менә шундый чаршаулы тюрбан алып кайткач бик шәп булган инде. Алга таба зурдан зур уңышлар сиңа, әйме. Үзеңә бик зур рәхмәт, котлыйбыз сине җиңүң белән. Һәм инде татар җырын алга таба дәвам итәбез. Безнең көчле алкышлар. Күрәсең, безнең залда нинди энергетика экранда сүнеп ала хәтта. Тагы да көчлерәк алкышлар Илмира Калимуллинага. Эльмира хәзер үк фестивальдән соң Мәскәүгә очып китәчәк, чөнки ул безнең хәзер Мәскәү килене һәм быел яңа елны инде ире белән Мәскәү каласында каршы алачак. Әйе, шул кадерле дуслар, яңа елны каршылыйсы бар. Менә әйтик, Элвин Грей дуслашу сөенеченнән яңа елны салават белән бергә каршыларга тели икән. Мандарин, ананас, кызыл чөгендерләр барысы да сатып алынган, зарыгып көтә. Тик салават кына бу хакта әлегә белми ди. Мен бу турыда шулай ук ишеттем, алар бит әле яңа елны бергә каршы алырга дип Фирдус Тямаевны да чакырганнар. Ну ул килә алмый ди, юк. Аның эш тыгыз, бик тыгыз аның графигы. Ул хәтта 31 декабрь көнне дә концерт куйган. Һәм яңа концерт программасына Буш Башак дип исем кушкан. Субханаллах. Раяз Фасихов та яңа ел алдыннан менә хәзер сәхнә артында кулында 1000-лек тотып шауып йөри. Менә шушы 1000-гә яңа елны кая гөрләтеп каршы алырга мөмкин микән дип сораштырып йөри икән. Син аңа әйт, 1981 елда дип. Үзең әйт, әнә ул үзе экранда. Казанның Кабан күле. Кабан күле белән бәйле бик күп риваятләр йөри. Казан ханнарының барлык булган байлыклары шушы күл төбендә яшерелгән дип сөйлиләр. Күл буенча йөзеп баручы җырчы егет сезгә таныш. Раяз Фасихов. Казанга иң беренче тапкыр Раязны әтисе алып килгән. Ул елларда мәктәптә укыган Фасихов Сандугач керде күңелгә бәйгесендә җиңә алмый кайтып киткән булган. Хәзер Раяз танылган җырчы. Раяз Фасихов 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Yollarımız köpüden ayrılgan, Turmuş soqmaqlari şəbələnigən, Ümid qanatlari qoyrilgan, Ümid qanatlari qoyrilgan. Bir kayşanıda minisini bulmam, Kıyaş indi düşke avuşkan, Kullar
сибелесе де uzak bulmay iken yazmıştan uzak bulmay iken yazmıştan izlemesin kabat şıraşular üstüne var sinani girek yaşlı hayalların üzülüp sağına elle jüler miken bu yürek elle jüler miken bu yürek bir kayşalıda minesine bulmam kıyaş indi düşke avuşkan kullarımdan güller sivilse de uzak bulmay iken yazmıştan uzak bulmay iken yazmıştan Uzak bulmay iken yazmıştan izlemesin izlemesin kaba ışraşanlar Болташ егеті, Татарстанның ат қазаған артисті Раяз Фасихов пирамида сахнасында, әменде ол бик тизден келіп жетешек. Шында, құрманды достар, есіңізге түсірем, біздің мұнда татар жырының ижади музейі, 20 жылдық тарихы болған ижади музей, әменде мұнда кіріңіне тула барамын. Әлігіне бізге тюрбан берділер, һәм башқасы, әм әлігі мезгілде біздің Раяз өзі де келіп жетті. Мына бейт, Раяз, бір бешіні, ненде бөлек білен келдің бізге? Мына менға фестиваліміздің 15 жылдық юбилейында Түркияға путевка бергендер, бүләк етір спонсорлар. Әмі шондайны путевка бойынша барғаннан соң, шонда бик матур гына амулет алған едім өзіме. Һәм мен ол амулетны мен бір вақытта да өзімнен қалдырмадым. Һәм енді әйткәннәр, музейға бір бүләк керек дегеш, мен әйтәм, менә шушы бүләкне бирсәм бик урынлы булыр дип уйладым. Бик урынлы, дөрес уйлагансың, Раяз, бик зур рәхмәт сиңа. Әлеге шәп бүләгең өчен без аны кабул итеп алабыз. Сине котлыйбыз тагын бер кат, сиңа уңышлар. Һәм инде шулай ук татар җырында туган көне белән ихлас күңелдән тәбриклибез. Шәһәрнең үзәгендә бардыр бер сарай диләр. Анда тылсым курчаклары уйный диләр. Балалар әкият театры. Елда зурлап үткәрелә торган Чәчәкләр фестивале, якты төсләр һәм таныш йөзләр. Азат татар эстрадасына 2010 елны ташкын булып бәреп кереп, үз урынын булдыра алган җырчы. Аның җырлары хит-парадларда беренчелектә. Азат Фазылыев. 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә.
Gele yalamayıp tırsın deysen benim yüzler Sina qarap tırsın deysen benim gözler İşitirge tilensensin batur sözler Yaratqına, yaratqına, yaratqına Kirəyi kalbinin sina sağınıvı Seni gibi məhəbbətdə qabanıvı Ömür boyu sinağına tabanıvı Yaratqına, yaratqına, yaratqına Hallərini anlayıb deysən birazqına Köngülüngə tutsun deysən gülün ağzına Yüreklərdə basın deysən gül yazına Yaratqına, yaratqına, yaratqına Sözlərini köngülüngə salsın deysən Yarattığım kabul edip alsın deysən Gələşərdə mən gülüngə qalsın deysən Yaratqına, yaratqına, yaratqına Hallərini anlayıb deysən birazqına Köngülüngə tutsun deysən gülün ağzına Yüreklərdə basın deysən gül yazına Yaratqına, yaratqına, yaratqına Gele yılıma yıptırsın deysen benim yüzler Sina qarap tırsın deysen benim gözler İşitirge tilensensin batur sözler Yaratqına, yaratqına, yaratqına Hallərini anlayıb deysən birazqına Köngülüngə tutsun deysən gülün ağzına Yüreklərdə basın deysən gül yazına Yaratqına, yaratqına, yaratqına Hallərini anlayıb deysən birazqına Köngülüngə tutsun deysən gülün ağzına Yüreklərdə basın deysən gül yazına Yaratqına, yaratqına, yaratqına Yaratqına, yaratqına, yaratqına Tüttürü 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 Yüreklərdə basın deysən gül yazına Yaratqına qazan bizni yaratqına Әлі баяғына Балташ егіті жырлаған болса, қазір ise Әтнә районы Күшәр ауылы егіті Азат Фазлыев қыздырды пирамида сәхнәсен. Һәм инде бик тиздән Әтнәдән микән белмим безгә берәр төрле күчтәнәч, берәр төрле бүләк, сувенир алып кайтыр безгә. Шушында һәм инде без бары тик рәхәтләнеп Азатны көтәбез. Шушында кабул итәбез аның бүләген. Әлегә безнең бүләкләребез тула. Менә нинди бүләк алып килер икән үземә дә бик караңгы, хөрмәтле дуслар. Сезгә ничектер белмим, ләкин инде мин хәзер шушы колагы өчен белән генә Азатның тавышларын ишетәм. Кер генә атлап килде. Азат, сәлам! О, бу нинди әйбер бу әйт әле. Менә махсус алып килдем, үземнең кадерләп саклап тоткан шушы татар җырының 2004 елдагы афишасын. Бу афиша инде минем апаем бүләк иткән иде. Чөнки хыялым татар җыр сәхнәсендә теге барып, залдан гына карау. Инде менә хыял тагында күбрәк чыңгашты. Шушы татар җыр сәхнәсендә җырларга да мөмкинчелек чыкты. Рәхмәт бик зур бу бүләк сезгә инде кадерле бүләк булыр дип калам.
Әлбәттә, бик зур рәхмәт, бик кадерле булачак бу безгә. Синең шулай ук инде барлык хыялларың да тормышка ашсын. Біз сизне тәбриклибез, котлыйбыз, иҗади уңышлар телибез. Һәм инде татар җырын алга таба дәвам итәбез. Азат Фазлыев. Бүген безне 20 еллык юбилейбез белән котларга дип зал тутырып кадерле кунакларыбыз килде. Һәм шундый кунагыбызның берсе белән таныш булыгыз. Татар җыры фестивале безнең генераль партнеры, Татарстанның милли байлыгы Татнефть компаниясе. Һәм Татнефть компаниясының профсоюз оешмасы рәисе Гомәр Кәрим улы Яруллин. Рәхим итегез, Гомәр әфәнде. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле шушы сәхнәгә чыгып татар җырын башкаручы дусларыбыз. Бүген Татарстанда бик зур җыр бәйрәме. Татар җыры фестиваленә 20 яшь. Татнефть компаниясе исеменнән шушы безнең группада эшләүче барлык татар җыры сөюче хезмәткәрләребез исеменнән сезне бүген шушы бәйрәм белән тәбриклибез. Һәм шушы бәйрәмне матур итеп үткәрүче Барс Медиа компаниясының хезмәткәрләренә без зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Киләчәктә дә шушылай матур итеп халкыбызны сөендереп, бу татар җырының фестивален киләчәктә дә 25-ндә, 30-ында, 40-ында, 50 яшендә бергә матур итеп шулай халыкны сөендереп эшләргә, яшәргә язсын. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә, Гомәр Кәримович. Бик зур рәхмәт. Инде без сезне тамаша залына сезне озатабыз. Рәхмәт. Һәр вакыттагыча шулай тырышып хезмәт итегез. Татар җыры фестиваленең генераль партнеры Татнефть компаниясе. Татнефть компаниясына бик зур рәхмәт. Партнерларыбызга шулай ук рәхмәтләр әйтеп, алкышларыбызны бүләк итсәк, нәкъ менә урынлы булыр иде. Рәсми партнер Елас Алабуга автомобиль заводы. Mercedes-Benz автомобильләренең рәсми дилеры Канавто компанияләр төркеме. Партнерлар Кукмара Металл Савод-Саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Камский коммерческий банк. Фармлет даруханәләр шелтәре, дарулар арзан бәядән. Изумруд ювелир кибетләр шелтәре. Россельхозбанк ачык акционерлык җәмгыятенең Татарстандагы региональ филиалы. Югория именият компанияләр төркеме акционерлык җәмгыяте. Алмаз VIP бизнес сувенирлар җитештерүче Зәркән оешмасы. Туган авылы милли комплексы. Һәм турыдан-туры трансляцияның генераль партнеры Савин Хаус Трак комплексы. Риваятның дәвамы. Алкышлыйк безнең кадерле партнерларыбызны. Залдагы тамашачылар алкышлый, телеэкраннардан онлайн трансляцияны карап утыручылар шулай ук чиратта кем чыгыр дип көтә. Узак көттермибез. Игътибар экранга. Казанның тагын бер истәлекле урыны Шәрек күл. Университет тукталышы, Ленин бакчасы, студентлар таптаган сукмаклар, данлыклы гашыйклар аркасында ничәмә пар бер-берсенә мәхәббәт аңлаткан. 30-нчы елларда халыкта курку уяткан Шәрек күл хәзер тыныч ял итү урыны. Кайчандыр кассир булып эшләгән Илмира Сулейманова хәзер күпләрнең яраткан җырчысы. Илмира Сулейманова 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Yazmışına kağılmasın balan aşısı balam balakayım balan aşı aşama bir gözüm aşı balamның demleri ömrüge balık singip balakayım balan aşı aşama bir gözüm
Aşı balamның dәмнәре Гөмергә калыр сеңер Сакламас карлар явар Жыятыр шыбаланын Язмыш юлы яқты булысын Ey Худайым баламның Балакайым баланашы Ашама бір үгізіп Ашы баланың дәмнәрі Гөмірге қалыр сеңер Баланашы булса да ул Шешегі матураның Ауыр шақыда ярдәм сузған Unutma Худай бары Балакайым баланашы Ашама бір үгізіп Ашы баланың дәмнәрі Гөмірге қалыр сеңер Балакайым баланашы Ашама бір үгізіп Ашы баланың дәмнәрі Гөмірге қалыр сеңер Ашы баланың дәмнәрі Гөмірге қалыр сеңер Ашы баланың дәмнәрі Гөмірге қалыр сеңер Hürmetli tamaşaçılar, indi bizning piramida madaniy ko'ngillashuv үзәгендә татар җырының 20 еллык тарихи музее тулганнан тула бара инде кабатлап узам безнең бүләкләребез бик күп монда. Инде хәзер Илмира Сөләйманова җырлап узды. Менә сүз аңына әйтәсе килә. Илмирның җырлавын ничектер аерып әйтеп буланы. Менә шундый матур тавыш иясе бик тиздән минем янәшемә килеп җитәр һәм инде үзенең шәп истәлекле атрибутын да безгә, безнең музеебызга бүләк итәр һәм инде без аларны шулай ук матур гына итеп саклап тотырбыз. Менә Илмира килеп җитте. Илмира, сәлам. Беренчедән без сине котлыйбыз чын күңелдән менә шундый зур җиңүең белән. Икенчедән әйтәле, бу нинди истәлекле әйбер бу? Мин инде белеп торасыз, тамашачылар, шушы зур сәхнәләргә менгәнче 10 еллап старший кассир булып эшләдем. Ага. Һөнәри училищеларын битергәч инде. Аннан соң Барс Медиа мине күреп алгач, үзенә чакырды. Менә Барс Медиа компаниясына Радик Ивановичка зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Тамашачыма мең рәхмәт. Мин сезне бик яратам. Бәйрәмнәр белән. Рәхмәт бик зур. Сезне дә бәйрәм белән без дә сезне бик нык яратабыз. Әлеге бүләк өчен бик зур рәхмәт. Без моны саклап кына тутырбыз инде хәзер, име? Һәм инде без алга таба дәвам итәбез. Татар җыры алга таба дәвам итә. Игенчеләр сарае. Казанның тарихи үзәгендә урнашкан бина. Казан кирмәненең төньяк дивары һәм Казан су яр буе урамы янында урнашкан әлеге бина авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренә дан җырлый кебек тоела. Ришат авыл егете, җыр юлын сайлаган егет. Башкортстанда туып үскән Ришат татар эстрадасында аерым бер урынны алып тора. Аның тембры кабатланмас. Ришат Тухватуллин 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә.
Сандуғаш баласына, сандуғаш баласына, Керим әлі ұрманларға, ұрманың қарасына, сағышыларым адаштырым, қойынар арасында. Қойынар арасында Рахмет, hürmetli тамашачылар. Барыгызны да чын күңелдән бәйрәм белән тәбриклим. Сәлам юлым сиңа, туыбыз каравыл, карамалыгы бәй сандым сине алып. Bayırların, şişmelerin, yılaların, güllerin senin kavğın en güzelin. Mine karşak tartıtır ağımın kırları, kırları. Sağın nişan işip düzerme. Selam yıldız sana, tuğumuz kanalım. Karamalı bey sandım seni Allah'ım. Selam yıldızına, tuğumuz kanalım. Karamalı bey sandım seni Allah'ım. Zor rahmet, hürmet tamaşaçılar barınızdan, sizni barınızdan nık dib yaratam. Rahmet! Gürüden aşı teravımın kızları, kızları ekşi berler. Kara güzler arasınlar zikimlilik siberler. Kızları yüzlerin aşıkan nazları. Selam yüzüne tuğumuz kanalım. Karamalı bey sandım seni Allah'ım. Selam yüzüne tuğumuz kanalım. Karamalı bey sandım seni Allah'ım. Selam yüzüne tuğumuz kanalım. Selam yüzüne tuğumuz kanalım. Selam yüzüne tuğumuz kanalım. Karamalı bey sandım seni Allah'ım. Selam yüzüne tuğumuz kanalım. Karamalı bey sandım seni Allah'ım. Selam yüzüne. Yaşasın Tatar jırı. Zor rahmet. Selam yüzüne tuğumuz kanalım. Karamalı bey sandım seni Allah'ım. Selam yüzüne.
Ришат Тухватуллин һәм Казан бию ансамбле. Иптәшләр, без алга таба дәвам итәбез. Һәм инде бик тә үзенчәлекле тавыш иясе Ришат Тухватуллин булды пирамида сәхнәсендә. Әле күптән түгел бик мактаулы исемгә дә лаек булды бит әле ул. Без аны чын күңелдән котлыйбыз. Һәм инде үзе дә бергә килеп җитәчәк. Без аның белән бер кыска гына әңгәмә корып алырбыз. Ришат безгә нинди бүләк алып килер микән? Миңа калса бик нык сөендерер ул безне үзенең бүләге белән. Бәлки сөендерер, бәлки нишләр белмим. Көтәбез, менә килеп җитте безнең Ришат. Шулай ук матур костюмнарын кигән. Ришат, сәлам. Ничек синең хәлләрең? Яхшы, Аллаһка шөкер, рәхмәт. Беренчедән сине котлыйбыз. Атказанган исемен алуың белән ничексең? Мондый исем белән рәхәтме? Әлбәттә рәхәт, зур рәхмәт Татарстан хезмәтенә мине шулай җырлаганнар өчен бөтен тамашачыларыма зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки гади генә бер Башкортстанның авылыннан килгән егетне шулай зурлаганнар өчен рәхмәт. Үзеңә бик зур рәхмәт. Хәзер инде күбрәк менә шу микрофон турында да безгә сөйләп бир әле. Нәрсәсен сөйлисең? Бик сыйфатлы микрофон инде, кыйммәтле дип әйтәсем килә. Тембрны җиренә җиткереп җиткерә торган микрофон. Шуның өчен мин аны сайладым. Һәм инде беренче көннәрдән бирле сәхнәдә мин шушы микрофон белән йөрим. Һәм инде син хәзер шушы микрофонны безгә тапшырасың бит инде, Ришат. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Алсам буламы? Сиңа бик зур уңышлар телибез. Иҗат шишмәң саекмасын. Һәм инде татар җырын без бергәләшеп Ришат белән туган көне белән котлыйбыз. Дуслар, безнең көчле алкышлар, юбилей фестивале дәвам итә. Әле генә сезнең каршыгызда Ришат Тухватуллин җырлап киреп китте. Ох, мин әйтәм, аның прическасы, аның тавышы. Менә кемдер Ришатның җырын тыңласа, кайберәүләр аның кыяфәтенә соклана. Күз тидерә күрмәгез, кадерле дуслар. Һәм гомумән артистлар алар ырым-шырымнарга ышанучан. Менә әйтик, шул ук Ришат Тухватуллин җырлаган вакытта мөмкинлек булган сайын сул җилкәсе аша 3 тапкыр төкереп куя икән. Сиздегезме, юкмы? Алайга китсәк, салаватны да бик суеверный диләр. Ул да төкерер иде дә бит бик рәхәтләнеп, ләкин аның сул җилкәсе артында һәрвакытны Альфред Екшембетов тора. Туктале, син ишеттеңме соң әле Нәфкать Нигъмәтуллин турында? Нәфкатькә нәрсә була алсын инде? Нәрсә булсын? Соңгы 3-4 айда җыйган барлык акчаларны алып ул эш күрүче әбиләр янына йөри башлаган. Әбиләр янына ничек соң? Ну, ничек дип бу хәлне хатыны белеп алганнан соң үзен тотып эш кергән. Аның каравы моннан соң инде аңа күз тимәячәк. Аннан бит ырым-шырым дигәннән аның яңалары да, кадерле дуслар, гел туып тора. Әйдәле, әйдә. Яңаларыннан менә берсе, әйтик, Гүзәл Уразова белән Фирдус Тямаев юлында үлгән чүпрәк очраса, бик каты скандал чыга икән. Искәндәр, тавыш чыга күрмәсен, менә сул як җилкәңә карады, 3 тапкыр бисмиллахны әйтте, экранга багыйк. Татарстанның күрке булып торган Болгар шәһәрендә урнашкан 5 йолдызлы Калгали курорт кунакханәсе. Идел яры буенда урнашып, урта көнчыгыш стилен чагылдырган әлеге комплекс бөтен дөнья игътибарын җәлеп итә. Зәйнәп Фәрхетдинова халкыбызның йөзе кашам. Аңа гына хас затлылык, милли моң Зәйнәпне кабатланмас итә. Татар җыры фестивален аннан башка күз алдына китереп булмый. Зәйнәп Фәрхетдинова 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Кемнәргә бирмәм, ташламамын дим, кулларына аладым син мине. Мин синекәйдем, син минекәйдем, бу төнне безнең туй көне. Әшер-әшерләр белән теллиләр, очрашалар татлы иреннәр. Берәү икәү өчәү, барысы соң ишәү, минутлар мәңге түгелләр. Әшер-әшерләр белән теллиләр, очрашалар татлы иреннәр.
күлмәгін кидің, сен бет ақыш дедің, еңнәріме қанат қойдың сен. Сенің білән генә үз-үзімні жерде, ең бақытлы еді қойдым мен. Әші диләр, білән ителлиләр, ұшырашалар, татлы иренләр. Берәу, икәү, өчәү, барысы соң ничәү, минутлар мәңге түгелләр. Әші диләр, білән ителлиләр, ұшырашалар, татлы иренләр. Берәу, икәү, өчәү, барысы соң ничәү, минутлар мәңге түгелләр. Bu ömürler şadlıkta, şadlıkta, sağlıkta, sağlıkta, bəxtdə, bəxtdə günə olsun. Barınızға da diləgim şu. Зәңгәр күлдә yüzгән бар акышлар кебек, бәхет күлләрендә yüzигебез. Бар кышлардай сайрап, туй көнедәй шаулап, усын иде безнең гомеребез. Әші диләр, белән ителлиләр, очрашалар, татлы иреннәр. Берәү, икәү, өчәү, барысы соң ничәү, минутлар мәңге түгелләр. Әші белән ителлиләр, очрашалар, татлы иреннәр. Берәү, икәү, барысы соң ничәү, минутлар мәңге түгелләр. Берәү, икәү, өчәү, барысы соң ничәү, минутлар мәңге түгелләр. Әші диләр, белән ителлиләр, очрашалар, татлы иреннәр. Берәү, икәү, өчәү, барысы соң ничәү, минутлар мәңге түгелләр. Минутлар мәңге түгелләр. Минутлар мәңге түгелләр. Барыбызда яраткан, барыбызда бик хөрмәт иткән Зәйнәп Фәрхетдинова булыбызды сәхнәбезнең түрендә. Һәм инде аның нинди истәлек әйберләре булыр микән? Үземдә дә шәхсән бик зур кызыксыну уята. Ләкин инде без шушы әйберне бик тиздән белербез. Менә шушында килеп басачак безнең Зәйнәп апабыз. Әлегә хөрмәтле дуслар әйтәсе килә, безнең сәхнә артында бик кызу. Кемдер әзерләнә, кемдер дулкынлана. Һәм инде барысы да сәхнәгә чыгарга әзерләнеп тора. Бу инде бик зур, бик матур күренеш. Һәм инде менә Зәйнәп апаның тавышларында ишетә башладым мин. Килеп җитте ул безгә. Шатлана, шатлана. Менә бит. Әйе, Зәйнәп апа, ничек кәефләрегез? Бик шәп җырладыгыз. Яхшы, яхшы, Аллага шөкер, кәефләрем яхшы. Нинди әйбер алып килдегез безгә? Бу минем менә шул елны туган улымның менә кулына бәйләнгән биркасы, кичкенә улыбыз туган. Менә монда фотосурәте шулай бит. Әйе, һәм шунда больницадан чыккан безнең инде фотосурәтебез. Сез менә шул фото сәбәпле шул елны татар җыры фестивалендә катнаша алмыйдыгыз бугаймы? Әйе, шуңа күрә катнаша алмадым. Менә шушы фотосурәткә карап, вакытның бик тиз узып китүенә бераз гына күңелләр төшәме? Үскән улларыма карыйм да, бер нәрсәкәгә дә күңел төшерергә вакыт та, теләк тә юк. Аллага шөкер. Дөрес, Зәйнәп апа, бездә бит бүген бәйрәм, без шатланабыз, куанабыз, сезне өчен күңелдән котлыйбыз, бик шушы дәрәҗәле җиңүгез белән. Һәм инде татар җыры фестивален алга таба дәвам итәбез. Атаклы Бауман урамы. Казан үзәгендә урнашкан җәяүле урам. Тукрау чиркәве,
Казан кунакханәсе, Качалов театры, Бийик колокольня һәм башка тарихи биналарны халыкны берләштереп торучы урын. Айдар Галимов, халык җырчысы. Быел аның татар-башкорт эстрадасына хезмәт итүенә 30 ел булып китте. Ул елда татар җыры премиясенә ия булып килүче бердән-бер җырчы. Айдар Галимов. 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Хәсрәтне бүләр без икегә, шит ятлар тысалса ярага. Мин сине гомерем буена ышыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларың, үлермен мин күпер гөлләрдән. Бу бармы югел тигез, шатлык бар тормышта кайгы бар. Ал кояш булып мин балкырмын, күгеңне капаласа болытлар. Мин сине гомерем буена ышыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларың, күрермен мин күпер гөлләрдән. Мин сине гомерем буена ышыклап барырмын җилләрдән. Өзелсә барасы юлларың, күрермен мин күпер гөлләрдән. Өзелсә барасы юлларың, күрермен мин күпер гөлләрдән. Күрермен мин күпер гөлләрдән. Хөрмәтле тамашачылар, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты, халыкара татар җыры эстрада фестиваленең рекордсмены Айдар Галимов. Күптән түгел бүләк иткән идең, бәхет
Kızıl rozalar Yaratam deyip eytmesen de bilem Süyü bilgeler bitalar Süyü bilgeler bitalar Kızıl rozalar Kızıl rozalar Kızıl rozalar Süyü güllerin Kızıl rozalar Kızıl rozalar Günlerinin Kaynar hisleri Bir kızakta gittin Mehhabbetin Soğumasınlar bəxit güllerin Soğumasınlar bəxit güllerin Bayram bilen doğanlar Bayram bulaş bayramımızı kızlar Kimler gene sizge Sıklanamay Süyügülü bəxit güller Kızıl rozalar Güllerin şenişgüllerine saklay Suzulmasın için yapılar Suzulmasın için yapılar Kızıl rozalar Kızıl rozalar Kızıl rozalar Süyü güllerin Kızıl rozalar Kızıl rozalar Günlerinin Kaynar hisleri Bir kızakta gittin mehhabbetin Soğumasınlar bəxit güllerin Soğumasınlar bəxit güllerin Oy tuğanlar, oy kızlar, oy obalar Yigitler, молодцы Birgeler canlıyız tuğanlar Kızıl rozalar Kızıl rozalar Kızıl rozalar Süyü güllerin Birgeler Kızıl rozalar Günlerinin Kaynar hisleri Bir kızakta gittin Mehhabbetin Soğumasınlar bəxit güllerin Solmasınlar bəxit güllerin Молодцы Kızıl rozalar Kızıl rozalar Süyü güllerin Kızıl rozalar Günlerinin Kaynar hisleri Bir kızakta gittin Mehhabbetin Solmasınlar bəxit güllerin Solmasınlar bəxit güllerin Solmasınlar bəxit güllerin Solmasınlar bəxit gülleriniz Rahmat festival 20 yıllık jubileyin bilen 20 yıl zor san Kileşeke bulsun. Kileşekte de birge bulura nasip bulsun. Rahmat bizni barımızı da birleştirgenin için. Tatar şırı. Yaşasın. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов кыздырды пирамида сәхнәсен. Кабаттан тамашачы күңелен яулап, ул инде минем янәшәмәдә хәзер килеп җитәр. Һәм инде ул нинди бүләк белән килгән микән? Нинди атрибут куер микән ул безнең иҗади музеебызга? Без инде менә шушы мизгелләрдә хәзер белербез. Әле шулай Айдар абыйны 30-нчы сезон концертлары белән тәбриклибез, Айдар абый. Ничек анда тамашачы? Ай, шундый энергетика, шундый эмоциялар, шундый төрле яклардан, төрле илләрдән, төрле шәһәрләрдән, Башкортстаннардан, Америкалардан килгән тамашачыларыбыз утыра. Бик яхшы шундый атмосфера. Аллаһка шөкер. Юбилей дагылча. Шулай, нәкъ шулай. Бу нинди атрибут байтыгыз әле? Дусларым, бу минем иң беренче алтын барысларның берсе. Иң беренчеләрдән берсе. Кем таный, шул таный. Һәм минем өчен бик кадерле әйбер.
ник кадерле истәлек. Шушы кадерле әйберне хәзер сез безгә тапшырасыз, шулай бит. Сезгә шуның өчен бик зур рәхмәт. Алга таба иҗатыгызда зур уңышлар телибез. Һәм инде барлык тамашачыларны да якынлашып килүче яңа еллар белән һәм татар җырын туган көне белән бергәләшеп котлыйбыз. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Айдар Галимов, менә бит кадерле дуслар. Кыяфәт бар, тавыш бар, моң бар. Сез хатын кызларга тагын ни кирәк? Тавыш, иң мөһиме тавыш. Без бит хатын кызлар колак белән яратабыз, димме? Кагаз акча кыштырдавын. 11-нче iPhone шалтыравын. BMW двигателенең тавышы. Бали утрауындагы диңгез шавы. Һәм Салават тембр. Кадерле Гөлнас, без тамашачылар белән бергә бүтән тавышларны да сиңа бүләк итә алмыйбыз. Ләкин татар җырының юбилей концертында Салават тавышы булмаса, бу дөрес кенә түгел, бу мөмкин эш түгел. Дуслар, Татарстанның һәм Башкортстанның халык, Россиянең атказанган артисты Салават Фәтхетдинов. Казанда ралли-кросс автоузышлары буенча узучы чемпионатлар Татарстаныбыз горурлыгы. Чын эмоцияләр, сөйләп аңлатып бетерә алмаслык драйв, җиңү. Бу татарның канында, бу Салаватның канында. Татарстанның халык артисты, автоспорт буенча халыкара класстагы спорт мастеры Салават Фәтхетдинов һәр вакыт беренчелеккә омтылды. Аның алдында киртәләр юк. Ул һәр вакыт алга бара, алга. Салават Фәтхетдинов 20 еллыкның иң яхшы җырчылары исемлегендә. Hayırlı işler barınızda da. Doğan şağında aşığam yanına, hayalımda şulay aşığam. Kirteler yok mina, varalam insina, isterler de jiller başıma. Kirteler yok mina, varalam insina, isterler de jiller başıma. Uyansın yaş gönül, yıkılar vakit düğün. Yaşa haber düşün bu yazıda. Girinderler yok bina, varalam insina, isteler de jiller farkıma. Doğan şağında aşığam yanına, hayalımda şulay aşığam. Girinderler yok bina, varalam insina, isteler de jiller farkıma. Başıma Girinderler yok mina, varalam insina, isteler de jiller
karşıma İsteler de şiirler karşıma Hayırlı kiş. Bir zor rahmet. Bir zor rahmet. Barıgızın da jır bayramı bilen kutlayayım. Çeşeklerinizni barıgızda birmediniz. Eline aylar aytdı. Saltay burçulma. Şeşekte toratıp çıktım. Her birisi birip şakışaklar deyip etti. İlü sonra özü şey olamın sonradan. Öyle bular amırt. Aylarga nişesiz de kilişe. Çünkü o konak. Biz mesleği. Kırmızı dostlar, bu tamaşaganı digine söylesem de bular çünkü barda bizim birge bizim güzelliğimiz da buldu. Elegine bu jırlagan eski jır 90'lı yıllarda Alfred'nin şeşli vakitinde yazgan jırıydı. Hazır indi yoğarak jır başkarımız Rüstem Zakıvan sözü Robert Demirbayev yazgan. Sen mena yazmağaş degan. Sorasan tuğaşıp üzüp sayresin niye Senin irinlerin nasip ikensin kemige Seni mena yazmağaş, meni sana yazmağaş Yalnız kalgarsan tuğaşta yavur birge bulmağaş Seni mena yazmağaş, meni sana yazmağaş Yalnız kalgarsan tuğaşta yavur birge bulmağaş Yumuşak şeşlerini taratır iken kimler Minem kebek seni yaratır iken kimler Seni minna yazmağaş, mini sinna yazmağaş Yalnız kalgarsan duvaşta yavur birge bulmağaş Seni minna yazmağaş, mini sinna yazmağaş Yalnız kalgarsan duvaşta yavur birge bulmağaş Belki uçraşırmız unutup utkenlerini Yürek üzgelene unutup utkenlerini Seni minna yazmağaş, meni sana yazmağaş Yalnız kalgarsan duvaşta yavur birge bulmağaş Seni minna yazmağaş, meni sana yazmağaş Yalnız kalgarsan duvaşta yavur birge bulmağaş Yalnız kalgarsan duvaşta yavur birge bulmağaş yazmağaş, meni sana yazmağaş Yalnız kalgarsan duvaşta yavur birge bulmağaş Seni minna yazmağaş, meni sana yazmağaş Yalnız kalgarsan duvaşta yavur birge bulmağaş Yalnız kalgarsan duvaşta yavur birge bulmağaş Beraber aramızda. Әлеге мезгіллерде
эфирләрдә сәхнә Салаватныкы, Салават безнеке. Менә шундый матур җырларын, минем яраткан җырларның берсен башкарды халык артисты Салават Закич. Һәм инде хөрмәтле дуслар, әйтәсе килә, безнең менә шушы иҗади музеебыз тулганнан тула бара, инде тулды дисәң дә була. Шуңа күрә бары тик бер әйберне генә көтәбез. Безнең тиздән татар җырының беренче алтын барсы да шушында күренер. Һәм инде үз куллары белән безгә Салават Закич та алып килер. Салават абый, хәерле кичләр, исәрмесез? Хәерле кичләрмесез. Менә сезнең кулыгызда беренче алтын бар, шулай бит? Бу инде сезнең ничәнче елда алган алтын барсыгыз? Белмәйм ничәнче елда икәнен, мин хәзер ул чак яхшы түгел. Менә беренче алтын бар. Беренчесе, шуңа күрә бу бик гади генә инде, ул тора байыды хәзер. Инде алтын да күбәйде, пластмасса да күбәйде. Бу беренчесе иде, аның кадерлесе, шуңа күрә мин сезгә бу бүләкне калдырам. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә хөрмәтле дуслар, бу безнең беренче алтын барс. Менә монда Салават абый сезнең артыгызда быелгы алтын барс. Әлеге барслар арасында 20 ел, һәм инде әлеге 20 еллык алга таба да дәвам итсен. Яшәсен татар җыры, чәчәк атсын. Һәм инде шулай ук киләчәк буынга да юл бирик. Шиксез галәмдә һәр йолдыз үз урынын тапкан кебек. Бүген 20 еллыкның иң яхшы җырчыларның исемнәре билгеләнде. Минем дә алар кебек буласым килә. Бу минем урыным. Бу минем киләчәк. Татар җыры. Әле барысы да алда. Күрәсеңме? Татарның кабатланмас үз кие, онытылмас җыры һәм сәхнә тотарлык якты йолдызлары бар һәм булачак. Чөнки бу тел безнең тел, бу җыр безнең җыр. Бу җыр һәр илдә, һәр өйдә, һәр күңелдә. Халыкара татар җыры эстрада фестиваленең беренче 20 елы шушының белән тәмам. Без бергә, без булдырабыз. Алга! Мәрьям, әлеге чәчәкләр сиңа һәм безнең барыбызга да Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнехановтан. Алдагы елларыбыз тагы да мулрак, иминрәк булсын. Алда безне бары тик зур бәхетләр көтсен. Яңа еллар белән дуслар сезне, яңа еллар белән.